Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Рысай ауылы бик зур ауыл ине элек. Мен сезнең яшьтәге чагымда сойлауына 800 кеше керә торган иде. Сугышка киткәндә 541 кеше. Иллеш районы Рысай ауылы тарихы. Вакыттарын бушкарам etмәһендер, һәммәлә килеп урам буенда йөрмәһендер, тәмәке тартырга өйрәнмәһендер. Бил бирмәҫ башҡорт егеттәре карате менән шөғөлләнә. Күп балалар хәзер Себердә, Горта балалар хәзер. Күбенә ауылда инде ҡарт, ҡорығына ҡалды, мына тиҙҙән юлдабына тип ҡурҡабыҙ беҙ. Газ юҡ, ваҡытында газ үткәрмәй ҡалдылар. Ҡыуат Тархан нәҫелдәренең төп йорттарының береһе Сабаҡлы ауылының үткәне һәм бөгөнгөһө. Илеш районының күпселек халҡы борон-борондан башҡорттар. Батша заманындағы ревизия документтары һәм ауыл мәхәлләрендә тултырыла барған метрика кенәгәләре революцияға тиклем был төбәктә һәр ваҡытта ла халыҡтың күпселеген башҡорттар тәшкил итеүен күрһәтә. Быны һуңғы ваҡыттағы шәжәрәләргә иғтибарҙа дәлилләй. Районда башҡорттың Йылан, Ҡырғыҙ, Йәнәй, Бүләр, Гәрәй һәм Йәлдәк ҡәбиләһе башҡорттарының тоҡомдары йәшәй. Бөгөн һүҙебеҙ Йылан ҡәбиләһе вәкилдәре Рысай ауылы тарихы тураһында булыр. 1795 йылғы халык иҫәбен алу мәғлүмәттәрендә Ырымбур губернаһы Бөрө Өйәҙе Йылан олоҫында барлығы 21 ауыл күренә. Ул ауылдар картала бөгөн дә бар, әммә олоҫ сиктәре юлғас, уларҙың ҡайһы берҙәре хәҙер Дүртөйлө районына, ҡайһылары Татарстанға ҡарай. Башкирские, Еланские села — это Верхняя, Нижняя Яркеева, Верхняя, Нижняя Щеркулева, Итеева, Телепанова, Тазеева, потом Юннова, Верхняя и Нижняя Юннова, Ырсаева, Дюмеева, Янтуганова. 1795 йылда Яркәй ауылында барлығы 44 йорт булһа, Рысайда 22 йорт итәпләнгән. Хужалык итеү өсөн уңайлы ерҙәр, тигеҙ сәсеүлектәр, мул үләнле туғайҙар халыҡтың көнитмеше өсөн уңайлы була. 20 быуатта Рысай ауылындағы күмәк хужалык райондағы иң алдынғыларҙың береһенә үрелә. Рысай ауылы Илеш районында иң боронғо ауылларның берсе булып тора. Ул 10-нче ғасыр азаҡларынан билгеле. Исеме билгеле шәхес Ырсай Аккучуков исеменән килә. Аның шәжәрәсе бар, бик боронғо ватқа киткән. Аккучукның тансың тағын да иртәрәк булған 7 буыны бар билгеле. Шәжәрләре зур, шул кешедән шушы ауыл таралып киткән. Рысай ауылы бик зур ауыл ине элек. Мен сезнең яшьтәге чагымда сойлауына 800 кеше керә торган иде. Сугышка киткәндә 541 кеше. Монументына ҡарасағыҙ 300-дән артыҡ кешегә сугышта һәләк булғандарға ҡуйылған анда безнең памятник. Шундан соң иң бер ҡыҙыҡлы ваҡиға бар инде, аны минең шәжәрә китабында бар уҡысағыҙ. Менә бында Кашау Зимария, ана Фәритләрнең аталары. Алар үзләренең полуторка машинасы белән сугышка китәләр. Рим Алатай Набиуллинның атаһы Ғайнулла бабай 7-12 башҡорт кавалерия дивизияһының 8-нче корпусында һуғыша. 1944 йылдың апрелендә дошман ҡамауынан сыҡҡанда һәләк була, орден менән бүләкләнә. Рим Алатай үҙе лә 13 йәшенән тракторға ултыра һәм хаҡлы ялға сыҡҡансы тыуған баҫыу ҡырҙарында эшләй. Шушы Уфа губернасына Минзәлә өйәзелә килгән бит инде. Ҡайбер неләр подтверждать итәләр инде, что ул Минзәлә өйәзенә килгәннәр дип бында. Күп кенә уйланыуҙарҙан соң инде безнең менә ветеран уҡытыусы Әхмәдуллина Гәзим апа улар белән сөйләшеп, председатель Роберт Гаевичның шундан соң Ришат Ғалиев үзебезнең ауыл егете, шуны финансирование кирәк бит инде. Шушы шәжәрә китабын төзөдөк. Менә ниләр язулар, элекке язулар белән килә. Ауыл хәҙер Рысай тип кенә йөрөтөлһә лә, күптән түгел генә юғары һәм түбән Рысай ауылдары булған. Уларда Рысай Аҡбөсөковтың нәҫел-нәсәбе көн итә. Фәйіз, главный нәселләрендә, Тырымтай, Ниғман нәселләре. Шушы Ниғман нәселләреннән таралып китә бит инде. Ниғман нәселенән, Фәйіз нәселенән
Менә фейз нәселләре асылна менә шушы сайын шушы ягында, нигъмәннәр сайын теге ягында бит инде. Ырсай Акушуков һәм аның токымлары күп кенә документаль мәгълүматларда күренәләр. 1812 елгы Наполеон сугышларында катнашканнар. Тарихта билгеле Магдан Абдулкаримов, ул үзенең шушы 1812 елгы сугышта катнашу өчен көмеш медаль белән бүләкләнгән булган. Ул исән кайткан сугыштан, аның тукымлары билгеле, шәҗәрәсе дә бар. Илеш районы асабалары тарихты онытмай, киләсәктә хәстәрләп яшәй. Авылдың шәҗәрә китабында ундагы һәр баланың тиерлек ата-бабаларының исемдәре ингән. Авылдың язмышы өметле дигән аңлата ул. Өфөлә карате кикусинкай буенча республика чемпионаты үтте. Кикусинкай япон теленән ысынбарлыктың югары ямгыяты дигәнде аңлата. Уга 1950 елларда Япониянең билдәле мастеры һәм карате укытучысы Масуцацу Оямой нигез алган. Кикусинкай каратеның иң авыр һәм катмарлы төрләреннән санала. Башкортлар арасында ла был спорт киң таралган. Елда узгарылып килгәне был ярышка быел 7 кала һәм райондан спортчылар йыелды. 12 яшьтән алып 18 яшькә тиклемге катнашучылар арасында башкорт егетләре һәм хатта кыздары ла бар ине. 1902 елда Лобалов белән сорашкан безнең президент федерация. Шул заманнан башлап без команда шуны дәвам итәбез инде. Безнең каратыга уже 30 ел. Был безнең чемпионат Башкортстан беренчелегенә 30 сезон бастык менә быел. Быелгы нидә 30 сезон булды. Әле менә безнең федерациянең ИФК федерациясыннан безнең Япониялы, Болгариялы, Лондонда беренче урыннарда алып кайттылар безнең Россия командаһы. Безнең Россия командаһынан 20 командадан 14 безнең призовой урыннар алып кайттылар. Илдар Нәдершиндың кара билбаулы укучылары күп. Был уның фидакар хезмәте һәм тырышлыгы хакында һөйләй. Стәрлетамак калаһынан Европа чемпионы Аксулпанов Рамил һәм тагы берничә укучысы тренер эшен алып бара. Бик күп башкорт егетләре, мин аларда үзем менә 20 мәктәптән барып классларында йөреп, без угылар итеп дигәндәй алып киләм. Һәрбер мәктәптә классларда йөреп торам. Ни өчен? Потому что безнең башкортта турай белән генә бию генә кирәкме? Спортта кирәк. Мин кайһы бер дәдрәк теге нинде китеп китә. Минең авылда менә спортсменнар, тоже көрәшчеләр күп. Көрәш белән генә булмай бит инде. Каратны үзләштерергә кирәк. Һәрбер нәмә. Кул сугышларында үзләштерергә кирәк. Башкортстанда кикусинкайды үстерүгә күп көч салган тренер был спорт төренең һаулыкты ныгытуда, ихтияр көчен үстерүдә файдалы икәненә инанган. Һәм тәрбияләнүчеләрне дә ошо хакыйкатьтә yetkерә. Тазалык, беренче үстерүдә тазалык дип әйтелгән, икенчедән шуннан вакытларын бушкарам итмәһеннәр, һәммәлә килеп урам буенда йөрмәһеннәр. Тәмәке тартырга өйрәнмәһеннәр. 2 ел Гафри районында, Красноусольск касабасында Табынскида биш күтәреп йөрим. Үзем менә авыр газыны, Талбаза авылын мин астым. Стәрлетамакта каратыны мин астым. Ишембайда тоже мин астым. Шундай ниләр белән шөгыльләнәм мин. Көрәк интересовать итәргә тырышам. Үзе безнең башкорт маллар ниләрне сагарга тырыйтам. Спортсменнар күбәйтергә әйтәм. Күнекмә башланыр алдыннан һәм тамамлангас укучылар укытучысына баш ия. Был үзе үк каратының олыларды ихтирам итәргә, итәгатьлек күрһәтергә өйрәтүе турында һөйләй. 7 класста укыган Алмаз Исламгулов был спорт төре менән 6 ел шөгыльләнә. Мин Россияга бардым, Нижногородка, мында укыла. Россия булды. 2 тапкыр. Төрле ниләргә соревнованияларга йөрим. Талбаза авылынан килгән Розалия караты менән 6 ел шөгыльләнә. Әле ул 11 класста укый һәм күнекмәләр, ярыштар миңа бер нисек тә камасауламый ди. Беренче мәртәбә мин үземнең туганымны карарга килгән идем. Шуннан күреп, алар нисек заниматься иткәннәрен менә миңа бик охшап китте.
урамда йөргәндә тыныс итеп йөрим, бер нәмәлән дә куркмыйм әлбәттә. Каратега йөргәндә бөтен стресстарны, менә депрессияларны менә шунда калдырып китәм. Башкорттар элек-электән физик яктан көчле кыю булган. Бүген дә ата-бабаларыбыздан калган саялыкты онытырга ярамый. Егетләрдә һәм кызларда ошондай рухи көскә, батырлыкка өйрәтә лә инде карате Кекусинкай. 1807 елгы һугышта күрһәткән батырлыктары өчен үсәргән улысы старшинаһы Куат Киньяғоловка, уның улы Буранғолға дворян дәрәҗәһе бирелә. Дәрәҗә менән бергә зур гына ер биләмәләре лә бүленә. Был ерҙәр бөгөн Ырымбур өлкәһендә торып калган. Киләһе яҙмабыҙ Куат Тархан, Куат дворяндар биләмәһе Ҡыуандыҡ районының Сабаҡлы ауылынан әҙерләнде. Ҡыуатовтарҙың төп нигеҙе булып Йәнсура районының Иҙәш ауылы иҫәпләнә. Шулай уҡ Уйтағыл йәки Ҡыуат ауылына ла Ҡыуатовтар нигеҙ һалған. Дворян дәрәжәһенә ҡушып бирелгән ерҙәргә Сабаҡлы, Гөбөрлө йылғалары буйҙарында улар тәүҙә йәйләүгә сығыр булған. Аҙаҡ улар бында 19-нсы быуат башында Сабаҡлы ауылын нигеҙләп ултыра. Ауылды башта Ялан айыр тип атайҙар. Сабаҡлы ауылынан да улар йәйләүҙәргә сыҡҡан. Ул ерҙәр бөгөн Ҡыуандыҡ районының Гай районы менән сиктәш. Борон бында уларҙың зыйраты ла булған. Әммә ваҡыт аяуһыҙ. Бөгөн ҡәберлек таштарында табыуы мөмкин түгел. Минең әнәйем Сания Ширван ҡыҙы Ҡыуатова. Элек бу ерҙә трасса булманы. Бында ат юллары ғына була торғайны. Шул һөйләй торғайны үткәндә, шерҙә аҡлар ваҡытында беҙҙең олаталарыбыҙҙы аҡлар ваҡытында сағып киттеләр тип. Ул күрәтте мине юлдан ошо бер тирәлә тип, ҡайерҙә икәнен инде уны. Даланың ҡаулан елдәре уйнаған был ерҙәрҙе элек Ҡарагүл Ҡыуат утары тип тә йөрөткәндәр. Бында Ҡыуатовтарҙың 7 ғаиләһе йәшәгән. Утар бөтһә лә улар ерҙәрен ташлап китмәгән. Шуныһы иғтибарға лайыҡ. Йәнсура районында ла, Ырымбур өлкәһендә лә Буранғол, Ҡыуат тигәне бер үк исемле ауылдар булған. Ҡыуат старшина, мин дә үҙебеҙҙең башлаған Ҡыуатовтарҙың фамилияһын. Ул бик үҙенең халҡы өсөн бик тырыш, һаҡлап ҡалыу маҡсатында ошо Батырша восстаниеһында бөрйәндәр башлаған восстаниеға ҡушыла, көньяҡ восстаниены етәкләй. Һәм ул Зилайыр, Преображенск, Воздвиженск ҡәлғәләре өсөн үҫәргән ырыуын күтәрә. Һәм эҙәрлеүкләргә дусар булғас, Ҡаҙағстан далаларына халҡын алып сыға инде, һаҡлау маҡсатында. Ләкин Неплюевтың указы була инде, эҙәрлекләүҙе башлана, ҡаҙаҡларға, башҡорттарҙы тотоп бирергә ҡушалар. Бик күп эшләрбеҙ юғала, ләкин Ҡыуат старшина үҙенең ырыуын һаҡлап ҡала. Ғалимдар ҡаҙаҡтар араһына киткән 50 мең башҡорттың 12-15 меңе генә иҫән-һау әйләнеп ҡайтҡан тип иҫәпләй. 1798 йылда Ҡыуатовтар Буранғол ауылына бүленеп сыға. Сабаҡлы ауылы ерҙәрендә йәйләй. Ҡыуат старшина Киньяғоловтың нәҫеле бик ҙур һәм көслө була. Шәжәрәлә уның бөгөнгө вариҫтарына тиклем 9 быуын иҫәпләнә. Абу Талиб Исмәғил тигән улдары үҙенең 7 улының 2-ү Ҡаҙағстан далаларында һәләк булалар инде. 5 улы менән был яҡҡа ҡайта, һәм ул ошо 5 улы үҙенең династиян дауам итәләр. Бөтә бына Ҡотло Сура, Мәбәт Сура, Арғынбай, Нарынбай, Буранғол тигән улдары, юртауи старшиналар. Беҙҙең быуын 5-нсе улы Арғынбайҙан китә. Арғынбай кантондың ярҙамсыһы, юртауи старшина була. Шулай уның улы Нәүрүзен дистанция начальнигі, ул Ҡаҙағстан границаларында дистанция начальнигі була. Сабаҡлы ауылы әле бөтөү хәлендә. Күмәк хужалыҡ тарҡалған. Әммә еренә тоғрылар ҡалған унда. Гөл башҡорттар йәшәй. Урыслар юҡ, центральныйҙа урыслар йәшәй. Ә мында башҡортлар. Беҙҙең ауылдың кешеләре ҡырға китмәнеләр, яңы йәштәр китә баштанылар. Юл юҡ, школ ябылды. Бына дом культура булды элек, уны емереп таштанылар. Ауылға йәм биреп ултырған мәҙәниәт йортон кирбес өсөн емергәндәр. 20-нсе быуатта Бәләкәй Шәрип ауылының ҡыҙыл коммунарҙары Ҡыҙыл көс тигән колхоз ойошторған. Төпкөл ауыл булһа ла унда Рәсәй тарихындағы бар ваҡиғалар да сағылған.
колхозды шулык Куатовтар күтәргән. Дутовсыларда килеп кырган халыкты, кайһы бердәре Колчак армияһы менән Кытайга киткән. Олы язмышлы, олы тарихлы авыл ул сабаклы. Бурангыл улатай тиләрме, буранбаймы, шул улатайлардың негізі ана аста була уларын. Шулар нетіп, казачество еп алдына Наполеон хоғышында хоғышып, өзләр дворян нейін кері қайтарып алып, шеніне қайтып, шуны жерде ана яқта Атағуат ері бар дейлер. Шул ерлерді біз өзлеріне қайтарып алғандар. Куатовтар араһыннан мәгърифәтле, мәдәниятле шәхестәр сыккан. Мәсәлән, 9-нчы Башкорт кантоны начальнигы полковник үз гомерендә 2 тапкыр император Александр I менән осрашкан. Каһарман Куатов Ырымбурда кадет мәктәбе, авылларда мәктәптәр һалуга өлгәшә. Әмма Куатовтар нигез һалган авыл хәзер таркалуга дусар. 70-нче елларда уже башкорт телен бетерделәр. Уже руссага күчтеләр. Башкорт теле икеңне предмет булган азакта алып таштадылар. Шул 70-нче елга хәтле башкорт теле булды. Хәзер балалар Сарага йөреп укыйлар. Баягы малы комитет дип бетереп куйдылар да ниде Сараны школын ябабыз дигәс 11 класс итәбез дип. Хәзер безнең сабактан гына балалары шул Сарала укый. Сибиргә китеп яталар күп балалар хәзер Сибирдә, Гортта балалар хәзер күбне авылдан карт кырыгына калды менә тиздән юллабына дип куркабыз без. Газ юк, вакытында газ үткәрмәй калдылар. Урыслар инде хут бирмән инде сабакларга. Бая сабакларның көче центральныйга китте. Әбенең сабаклар бернемәлә калманы. Әйдә Сарага эшләнделәр, Сара дигән авылга. Хәзердә налог, школ был диләр. Юлда анда буран бу хәбездә авылда сыгып булмай. Куатовтар ата-бабалары төяге онытылуга дусар булырга тиеш түгел дигән фикердә. Тәүсиратта тугандар араһында бәйләнеште яйга һалырга, Куат Тархандардың ардаклы шәхесләренең исемнәрен тергедергә кирәк ди улар. Низик кенә булмаһын, ысындай касандыр гөрләп торган бая сабаклы авылы, ысындай имрик калган аяныслы. Низик аяныслы бу халык яшәй, әле Куатовлар бар, балалар укыйлар, эшләйләр, калага интәләр. Өлкәннәр һаман да ошондай яшәүен дәвам итәләр. Шуныһы куанычлы, әле катышып торганыбыз, матур итеп каршы алганнарга рәхмәт. Сынап та берәрез онытмайбыз. Һаман да ошондай безнең туганлык дәвам итсен. Менә аларга мин теләр идем. Үзләренең балаларын да менә бер китап калдырсак, ошо таныштырсыннар. Безнең ата-бабаларыбыз кемнәр булганын. Хәзерге Татарстандың көньяк көнсыгыш биләмәләре борын Юрмый волосы башкортларының асаба йөрдәре исәпләнгән. Тарихи Башкортстан йөрдәре бүлгеләнеп, кайһы бер улыстар Татарстан составында торып калгас, унда яшәгән йерле халык башкортларның тарихы онытылуга дусар булгайны. Әмма хак тарих һәр төрле уйдырмалардан да өстен. Безнең иҗади төркем Бөгелмә районының Карабаш авылына сәфәр кылды. Халыкта был авылдың атамаһын кеше исеме менән бәйләйдер. Урындагы риваят буенча Сибир ханы гаскәрендәге Карабаш дигән башкорт бернисә яудашы менән ошо җирдә торып калган дигән фараз бар. Карабашта бар иске башкорт нәселләре, башкорт халкы һәм типтәрләр татар халкы инде. Үзем беләм бездә нинди тамга нәсел тамгасы. Нәсел тамга бит инде ул җирле кеше булса гына. Шуңа күрә безнең тамгабыз да бар. Бабай әйтә инде без иске башкорт нәселе дип. Легендала бәян ителгән вакыйгалар төрле архив сыганактары менән дә тап килә. Мәсәлән, ошо йөрдәрдә тәүгеләрдән булып фин-угыр халыклары яшәгән дигән мәгълүматты галимдар да йөпләй. Яйлап был милләтләрнең бер өлешен башкортлар кысырыклап сыгара, ә калгандары ассимиляцияга бирелә. Шулай ук Кара табыны яки Ирәкте башкортлары шәҗәрәһендә ыру башлыгының элекке төягын калдырып, Казан ханлыгына хәрби хезмәткә килүе теркәлгән. Язмаларда Карабаш 1727-29 елларны гына менә Россия монда юл ачкач кына шунда гына барлыкка килгән Карабаш дип инде. Бабайлар сөйлиләр, ничек инде алай булырга мөмкин? Безнең бар әле зират 1655 елга зират. Һәм бабайлар сүзе шул ук 1641 елдан ук бездә мәдрәсә эшли. Тагын 1634 елны язылган шул даты белән таш бар иде дип. Ул көнен дип зурлап үткәрик әле дип шундай инициатива белән чыккан инде, бергәләп халык белән моны үткәрдек. Үткәрдек тә минем туганнар бар Туймазы районыннан Башкортстанда. Шунда
беләсеңме ди, бик зур эшләгәнсез эш дип. Менә безнең бар Баулы районында Кызылъяр дигән авыл, шунда барып кайтып булмасмы икән сиңа? Анда безнең туганнар яшәргә тиеш дип. Мин киттем аларга, озак сузмыйча гына да. Шунда алар чыгардылар миңа кыягыз. Иске гарәпчә. И анда килеп чыкты безнең Шәҗәрә. Апа әйтә, бәттәшти, сиңа насыйп булган моны. Ничә еллар бу югалган иде, хәзер таба алмайбыз дип, сиңа насыйп булган икән, чыгардык. Менә кара әле ди, сиңа бу кирәкле әйбер булган икән. Ул Шәҗәрә безнең төшә башладык Майкыйбыйга. Менә безнең бабайлар, борынгы бабайлар шул Майкыйбый нәселеннән булып чыктылар. Бөгелмә Бәләбәй калкаулыгын хозур табигаты өсен Татарстан, Швейцария дип йөртәләр. Бында бихисап ял йортлары урынлашкан. Шулай ук төбәк географик яктан уңайлы. Борын Ырымбур һәм Урта Азияга ошыннан юл үткән. Уның аша был биләмәләргә яһаклы татарлар килеп төпләнә. 18-19 буаттагы ревизиялар бында башлыса башкорт татар милләтләре яшәвен күрһәтә. Урысларның төбәккә килүе 20-нче буатка карай. Ул нефть сәнәгате менән бәйле. Әмма Татар АССР төзелгәс рәсми халык итәбен алу документлары Асаба башкортларды күрмәй башлай. Авыл халкы Шәҗәрәһен төзегәндә тамырларының башкортларга барып тоташуын асыклай. Тинең әйтүен буенча инде шул ул әйтәдер безнең бер бабай башкорт булган дип әйтәдер инде. Яхшыбай дип исемле. Без инде бүген татарча сөйләшәбез. Ата-бабалар үткәненә ихтирам, туган авылына һөю Фазыл Вәлиәхмәтовты музей төзүгә итерә. Ошо бәләкәй генә мөештә башкортка кагылышлы кыйммәтле кумарткалар хаклана. Фазыл агай кебек рухлы, бәләкәй ватанын яратучы шәхесләребезнең эшмәкәрлеге тотыш милләтебез киләчәген коруга булышлык итә. Хөрмәтле тамашасылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Эстониянан Илнур Хәйруллин. Илнурның тамырлары Башкортстандан. Әсәһе Флүзә, атаһы Зирәк Хәйруллиндар 1983 елда Таллинда төпләнә. Илнур эстон балалар баксаһына йөри, эстон мәктәбендә укый, әмма башкорт телен онытмай. Һаумы, Илнур? Исәнмесез? Илнур, һинең тамырларың кайһы яктан? Бабайларым инде Бакалы районынан Яңа Утырыш дигән авылда. Һин Таллиндагы башкорт оешмаһының әүдем агзаһы икәнһең. Таллинның башкорт оешмасы бар, Агидель исемле. Ул инде бер 14 ел эшләй. Шул без яшьләр инде шул оешмада катнашабыз. 10-12 кеше бездә ансамбльдә 6 кыздан 6 егет. Нисә егет курайда уйный? Хәзер берәү генә инде уйный. Мин уйнайм һәм бер егет үрәнә әле. Ниндәй эшләр башкара һеҙҙең оешма? Былтыр май айында культурный центрда Мустай Кәримнең Кызурлау дигән спектакль куйдылар. 25 кеше катнаштанда һәм Мустай Кәримнең Салават турында китап чыгарга маташабыз. Тәрҗемә итәбез бу материалларны. Теге ул китапта була инде Мустай Кәримнең Салават дигән пьесасы. Мин аны үзем тәрҗемә иттем. Һәм теге безнең оешма Салаватка багышланган үткәргән теге сабантуйлардан материал шул китапта бар. Һәм инде теге аннан теге бер ислам поэтессасы Салаватның шигырьләрен тәрҗемә итте. Шул китапта була. Ни өсөн һин Курайда һайланың? Болашакта мин беренче тапкыр Курайны ишеттем. Курай укыганда ишеттем. Салават җыеннарда шунда инде Курайның тавышы шады. Мин алайса бидән бер 15 ки һәм хәзер сезгә уйнап күрсәтәм Хан кызы дигән кино.
Айнур, йөрәгеңдә башҡорт илен, ҡурай моңон йөрөткәнең өсөн рәхмәт һиңә. Һау булып тор. Башҡорттар тапшырыуының электрон архивын Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы сайтында табырға мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өсөн телефон 251-73-92. Беҙҙең менән Skype элемтәгә сығыу форсаты ла бар, уның адресы Башҡорттар һыҙыҡ ТВ. Әлегә тапшырыу тамам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.